Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Сез Актаныш телевидениесен карыйсыз. 2014 ел төгәлләнергә санаулы гына көннәр калып бара. Актаныш нинди яңалыклар белән узата бу елны? Безнең хәбәрләр чыгарылышында җиргә яңа ел килә. Бәйрәмне без үзебезнең коллектив белән, үзебезнең балалар белән һәм үзебезнең ата-аналар белән каршыларга тиешбез дип уйлыйбыз. Чаңгы сезоны башланырга да өлгермәде, безнекеләр инде җиңү яулады. Быелгы сезонда без беренче ярышыбызга барып кайттык. Ул Бөгелмә шәһәрендә узды. Бу ярышта инде без зур уңышларга ирештек. Мари язуына 450 ел. Бу конференцияга күп вакыт әзерләндек. Күп эшләр кабул иттек. Әлеге һәм башка яңалыкларны мин тапшыруның алып баручысы Ләйсән Газизова белән бергәләп күзәтербез. Бездән аерылмагыз. Актаныш районы авыл хуҗалыгында тотрыклы уңышларга ирешеп баручы төбәк. Игенчелектә дә, терлекчелектә дә фәкать актанышлыларга гына хас эш усуллары бар хәзер. Әмма терлекчелектә фәнни тәҗрибәләр белән әллә ни мактанырлыгыбыз юк иде әле. Шушы көннәрдә ветеринария берләшмәсе базасында терлек азыгын тикшерү лабораториясе ачылды. Татарстанда терлекчелек буенча беренче бишлектә баручы Актаныш районы хуҗалыклары хәзер малларны дөнья стандартлары буенча ашатачак. Актанышта Россия күләмендә икенче булган фәнни тикшерү лабораториясе ачылды. Биредә терлек азыгына тирәнтен тикшерү үткәрелә. Анализ нәтиҗәләре буенча малларга тиешле рацион да төзеп бирелә. Лаборатория ветеринария берләшмәсендә урнашкан. Белоруссиянең Унибокс фирмасы белән килешенеп, барлык җиһазлар кайтарылган. Фирма белгечләре Актанышка килеп, аларны урнаштырып, көйләп куйдылар. Безнекеләрне эшләргә дә өйрәттеләр. Унибокс фирмасы белгече Петр Денько хуҗалык җитәкчеләрен мал азыгын тикшерү тәртибе белән таныштырды. Аның тарафыннан эконом хуҗалыгыннан китерелгән азыкның сыйфаты ни дәрәҗәдә булуы исбатлап күрсәтелде. Фәнни анализ шуны дәлилли: сыйфатлы авыл хуҗалыгы продукциясе бары сыйфатлы азыктан гына барлыкка килә. Авыл хуҗалыгы белән турыдан-туры шөгыльләнгән район өчен бу иртән торгач безгә ничек су һәм башка ризыклар кирәк, шушының кебек кирәк иде. Ни өчен? Без моңынча малларны ашаттык сукырларча. Но якынча килеп, кармаларын әзерләдек, элеккечә, һәм шушыны сыерларга инде кармасмеситель аша булгатып бирдек. Ләкин аның ничек итеп эшкәртелүен, малның сәламәтлегенә ничек тәэсир итүен без моны фәнни төстә анализ ясап әйтә алмадык. Менә бүгенге көндә теге яки бу азыкны сыерларга бирелә торган азыкны алып төшкәчтен монда анализ ясаганнан соң без беләбез. Аның составындагы бөтен катнашмаларны нәрсә белән без моны балансировать итәләбез. Теге яки бу сыер 15 литр яки анда 20 литр сөт саусын өчен бу кармаларга нәрсә өстәргә кирәклеген һәм күпме күләмдә кирәклеген аңлату өчен безнең инде ачыктан-ачык менә уже кагазьдә бастырылып чыга торган спектральный анализ дип спектр анализы кулда булачак. Сыерларның сәламәтлеген саклау, гомерен озайту, сөт күләмен арттыру. Терлек азыгына спектраль һәм физик анализның иң зур файдасы гадиләштереп әйткәндә әнә шулар. Районда Актаныш агрофирмасы әлеге фәнни яңалыкларны гамәлдә куллана иде инде, әмма елга бер тапкыр һәм зур чыгымнар белән. Азыкны самолет белән Белоруссиягә затканнар, нәтиҗәсен көтеп алганнар. Хәзер эшләр җайланды ди агрофирманың җитәкчесе Рамил Вәлиев. Экономика көннән-көн кырыслана. Инде бөтен ашаткан авыл хуҗалыгы экономикасының 60%-ның затраты ризыкта. Шул ризыкның инде конверсиясын, продукция күчү өлешен арттыру бәрабәренә бу бик зур файдасын китерергә тиеш дип исәпләйбез. Бу тиз арада мин исәплим инде ярты ел эчендә районда үзенең кискен нәтиҗәсен бирергә тиеш. Бу ким дигәндә 5-6 ай эчендә. Хуҗалыклар әлбәттә моның белән шөгыльләнәчәкләр. Без үзебез инде моның белән әлбәттә хәзер бөтен анализларны алаларга, бөтен карманны китереп бетерәчәкбез. Нәрсә ашатканы һәрбер группага ачыкларга кирәк булачак.
Лабораторияда 3 кеше, 1 мал табибы, 2 зоотехник хезмәт куячак. Ләйсәм Харисова, Илиза Яппарова, Рөстәм Хадиев Белоруссиягә барып укып кайткан. Хәзер инде үзләре мөстәкыйль анализ ясау тәҗрибәсенә ия. Баштарак көнгә 10 анализ ясау күздә тотылса, соңыннан бу сан 20-25 җитәчәк. Районны карарга беренче максат. Икенчедән, ишеткән кешеләр шалтырата инде, менә Камский беконнан чыктылар кешеләр, Тукай районыннан, Кукмара районыннан чыгалар, башкортлар, Самара өлкәсеннән звоноклар булды, шалтыраталар. Бүгенге көндә менә Самарадагы кешеләр дип әйтим инде, алар Подмосковьега Клинга ташыйлар ул форумнан тикшерүгә. Бездә булгач инде монда китерәбез дип көтәләр инде алар. Димәк, бу лаборатория үзенең чыгарган чыгымын аклаячак. Аклаячак дип ышанам. Әлеге лабораторияны булдыру нияте безнекеләр Белоруссиягә барып, авыл хуҗалыгында тәҗрибә уртаклашып кайткач барлыкка килә. Бу идея Татарстан президенты, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры тарафыннан хупланып, Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте булышлыгы белән сафка баса. Лабораторияны төзүгә киткән чыгымнар 10 миллион сумны тәшкил итә. Районыбызда тагын шундый әһәмиятле, халык өчен кирәкле объектлар кулланылышка кертеләчәк. Сельхозтехника территориясында безнең буш мәйданнарыбыз бар, 5000 квадратка якын. Без яңа инвестицион проектлар нигезендә җитештерү цехлары куярга дибез. Бу теплотехника турында сүз бара. Шул ук вакытта кондиционерлар җитештерү турында сүз бара. Безнең инде Мәскәүдән 2 инвесторыбыз һәм Ижевскидан 1 инвесторыбыз белән берлектә икътисад министрлыгында инде сөйләшүләр булды. Бу актанышта инде әгәр дә без менә бер максат куйсак, авыл хуҗалыгы продукциясын тирән эшкәртү һәм прилавкага чыгаруны без киләчәктә шулай булырга тиеш, башка чара юк. Икенчесе, менә шушы 250 кешелек эш урыныбыз булдырганда актанышка бәлки инде зур башка төрле производство кирәк булмастыр дип тә исәплим, чөнки безнең булган әле производстволарда да качагында без инде Көньяк дәүләт гражданнарын да китереп эшләтәбез. Безнең әле үзебезнең мондый производстволарда эшли торган кешеләребез читтә эшләп йөриләр. Менә буларны кайтарту юлы белән без инде үзебезнең менә бу цехлар ачылган чиракта эш белән тәэмин итәрбез дип. Ләйсәм Газизова, Марат Сәррәхов, Актаныш телевидениесының хәбәрләр тапшыруы өчен. Халыкның көнкүрешен, район икътисадының тотрыклылыгын тәэмин итүче энергетика тармагыннан башка яшәешебезне күз аллап та булмый. 22 декабрьдә энергетиклар һөнәри бәйрәмнәрен билгеләделәр. Актаныш электр шелтәре бүгенге көндә актанышлыларны олы энергетик тамыр белән тоташтыручы мөһим буын. Әлеге чамадан тыш куәтле энергетик ташкынны бүлгәләп өзөксез рәвештә кулланучыларга җиткерү өчен нәкъ шул өлкәнең хезмәте кирәктә. Актаныш халкын утлы итүдә алар үзләренең тырыш хезмәтен куя. 2000 елда без күчендек шушы яңа участок безнең йышты Актаныш район электр шелтәренең как производственный база буларак. И 2000 елда безнең линиялар 6000 киловольттан без күчтек 10000 киловольтка күчү подстанциясыннан. Бик күләмле эш башкарылды ул чорда безнең. И шуның нәтиҗәсендә безнең качество электроэнергии яхшырды. Безнең потребительләргә яхшы электр линиясы җиткерелә. Бүгенге көндә безнең линиялар көннән-көн яхшыра. Актаныш электр шелтәре исәбендә югары вольтлы 9 станция, йөзләгән трансформатор станциясе, меңләгән чакрымнарга сузылган төрле егерлектәге линияләр бар. Аларның һәр даим төзек хәлдә булуын 66 хезмәткәрдән торган коллектив тәэмин итә. Бүгенге көндә инде Актаныш районы электр шелтәрендә 66 кеше эшли, именно Актаныш районы электр шелтәрендә аннан башка безнең Актаныш район буенча бар шундый подразделения, которые карый подстанцияларны, 8 подстанцияны обслуживать итә, анда 12 кеше эшли. Коллектив үзләренең һөнәрләрендә даими карусыз хезмәтнең мөһимлеген аңлап эшли, куркынычсызлык техникасын төгәл үтәмәгәндә һәм үз квалификацияңны кайгыртып тормаганда электр шактый куркыныч бәла-казага тиң нәрсә ул. Тәҗрибә, компетентлык, сайлаган һөнәр өчен җаваплылык һәм тугрылык үз профессияләренең асылын әнә шунда күрә хезмәткәрләр. Күбрәк шул багана башында йөрибез линияда. Ул шомаган эш белән шул 20 ел эшләп булмый инде. Шуй, конечно.
ой сайын, күн сайын демесең, эшке чыгып биткенде әйтеп чыгарып җибәрделәр сразу инструктаж үтеп барсына да. Һәрбер эшнең үзенең авырлыгы бар. Ул электр тоже үзенә күрә. Ул бесперебойный передача электроэнергии. Ул потребительгә ул постоянно үзләргә тиеш түгел хәзерге заманда. Биреләге хезмәтнең төп асылы производство мөмкинлекләрен даими камилләштереп торуда. Район буенча электр тапшыргыч линияләрне яңа технологияләр буенча планлы реконструкцияләү бара. Безнең инде быелга инде эшләр эшләнде дип әйтәйек. Общий алганда 51 миллионнан артыграк сумлык эшләр эшләнде. Аңа керә реконструкция буенча Ташкын хуҗалыгында линиялар алмаштырылды. 3 километрдан артык инде. Шул хаманда Байсар ягында безнең линия алмаштырылды. 4 километрга якын реконструкция булды. И нык зур эш бара, менә бүгенге көндә инде ул Нөркә өлешендә безнең 35 киловатт линия үтәдер ортасыннан. Шул линияны күчерү мәсьәләсе буенча Электр линияләренә зыян салырдай агачларны кисү буенча агымдагы елда күләмле генә эш башкарылган. Әҗәкүл, Сәфәр, Ямалы, Аеш, Бүләк, Татсуксу һәм Пучы авылларында барлыгы 95 агач киселгән. Әлеге эшләрне башкаруга барысы 1 миллион сум тирәсе акча тотылган. Линиядан шәхси йортларга төшкән проводларны алмаштыру буенча да шактый эшләр эшләнгән. Михайловка, Әлем, Тыңламас авылларында ул тулысы белән алмаштырылып беткән диярлек. Янгынга каршы куркынычсызлыкны булдыру максатында соңгы берничә елда шәхси йортлардагы электр счетчиклары урам якка урнаштырыла. Район буенча исәпләнгән 12 меңгә якын абонентның әлегә 5500-нең генә электр счетчиклары урамга күчерелгән. Халыкның да моңа игътибарын юнәлтеп, тиешле дәрәҗәдә эш оештырып бетерү мөһим. Урлашамы, урлашмый икән, әйме, ул инде беренче булып та на фасад дома чыгарып кергән булышлай, прозрачность итеп ясап инде. Чтоб синең менә линия кергән, счетчикка кергән, аннан өйгә киткән. Менә шушындый вопрослар тумасы өчен инде өйгә дә безнең кертмәскә була инде, кертмәскә була. Халыктан инде без инде предписаниялар калдырабыз, счетчикларны чыгару мәсьәләсе буенча. Менә әле һаманда тышка чыкмаганнары 50% булып тора. Һава температурасының кискен үзгәреп торуы юлларда гына түгел, электр линияләрендә дә аварияләр китереп чыгарырга мөмкин. Шушы гадәттән тыш хәлләр күзәтелгәндә, тәүлек әйләнәсе кизү торучы бригада көннең теләсә кайсы вакытында ярдәмгә килергә әзер. Линияләрдә килеп туган өзлеклекләрне 4 сәгать эчендә башкарып чыгуны максат итә район электр шелтәре хезмәткәрләре. Безнең бит инде эшебез шундыйрак инде 365 көн икән, җылда 24 сәгать көнендә икән. Электр шелтәре работниклары алар постоянно дежурствода. Если аварийное отключение булганда, без 4 сәгать эчендә тырышабыз эшләп бетергә. 4 сәгать эчендә. Ел дәвамында район буенча 82 миллион киловатт электр энергиясе кулланылган. Энергияны янга калдыру максатында шулай ук күләмле генә эшләр алып барыла. Район буенча урамнарга шундый 358 яктырткыч урнаштырылган. Киләчәктә әлеге өлкәдә эшлисе эшләр әле бихисап. Бүгенге көндә инде администрация тарафыннан безнең алмаштырылган линияларга энергосберегающие светильниклар уже куя башладылар, светодиодный дип әйтәйек инде. Прежде всего энергосбережение ул һәрбер кешенең кулланучының үзенең кулында тора дип әйтәйек. Елның көн озынлыгы буенча иң кыска көнендә 22 декабрьдә билгеләп үтә энергетиклар һөнәри бәйрәмнәрен. Әлеге уңайдан Актаныш электр шелтәре җитәкчесе Марат Шакиров үзләренең хезмәткәрләренә бәйрәм котлавын ирештерде. Үзебезнең һөнәри бәйрәм алдыннан инде әйтеп китәсез сүзләрем шул. Һәрбер җирдә, һәрбер өйдә утлар янып торсын, исәнлек, саулык телим. Бу эшкә чыгып киткән чиракта инде матур гына әйтеп эшләп, исән-сау кайту мәсьәләләре булсын инде, кайтусын инде. Өйдә иминлек, саулык, сәламәтлек, семья бәхетләре телим. Яңа уңышлар, яңа ел белән. Энергетика системасын булдыру һәм аларга хезмәт күрсәтү өлкәсендә эшләүчеләр көндезләрен дә, төнлә дә икътисадның иң мөһим тармагында җаваплы постта торучылар бәйрәме ул энергетиклар көне. Хезмәтләрендә сынатмаска, әйләнә тирәбезне яктыртуда хәвеф-хәтерләрсез
имен эш көннәре юлдаш булсын алырга киләчәктә дә. Регина Салахова, Урал Дәүлетьяров, Актаныш телевидениесе. Актанышта менә 2нче ел инде яңа ел бәйрәмен гимназия укучылары башлап җибәрә. Фән серләренә тирәннән төшенүче балалар район мәдәният сарайында мәдәнияткә, сәнгатькә сәләтләрен күрсәтте. Иҗат концертының сюрпризлары тамашачыга да, укучыларның үзләренә дә бик ошады. Яңа елны ничек каршылыйсың, елың шулай уза дигән ышану яши. Гимназия укытучылары, укучылары һәм аларның ата-аналары нәкъ 1 ел элек район мәдәният сараенда 2014 елны каршылаган иде. Узып баручы елның санаулы көннәрендә коллектив хаклы горурлана. Быелгы уңышлар зур һәм күләме дә шактый гына. 19 декабрь көнне район мәдәният сараенда яна гимназия коллективы сәхнә тотты. Яңа ел тамашасына килүчеләрне ишекне ачуга ук сюрприз көтә. Сары футболка кигән кызлар һәм малайлар бирдә иң көтелгән кунак булуын раслап, һәр кемне алкышлап каршылыйлар. Тере коридор аша тамаша залына үткәндә инде тәмам гимназияның үз кешесенә әвереләсең. Тамаша гимназия телестудиясы әзерләгән клипны караудан башланып китте. Җир шары бик зур. Россия дигән бөек илнең казанышлары, Татарстанның дөнья күләм танылуы һәм Актаныш гимназиясе. Арада ныклы бәйләнеш, иҗади аң, активлык, җиңүләр. Милли рухлы, татар телендә камил сөйләшеп белем нигезләрен тирән үзләштерүче балаларыбыз бүген мәдәни һәм сәнгать ягыннан сәхнә тота. Үтәдә зәвык белән сайланган җырлар, биюләр, мандарин КВН командасы чыгышлары һәм нәфис сүз жанрының һәрберсен ихластан алкышлады тамашачы. Кайрада укырга, шул ук вакытта сәнгать белән шөгыльләнергә вакыт табалардыр дип, үзара сөйләшеп, фикерләшеп тә алдылар. Уңышның 1% сәләттән, 99% тырышлыктан диләр. Шиксез тырышлык, максатыңа ирешә белү, гимназия укучыларында тәрбияләнеп килүче күркәм сыйфатлар. Өздереп җырлыйлар, ут чыгарып бийләр. Баручылар Ренат Миргаязов һәм Лейла Шакирова сюрпризлар тамаша барышында күп булачак дип кисәткән иде. Хактан да шулай булып чыкты. Интернет челтәрендә Инстаграмга яңа ел кичәсеннән иң беренче селфиларын куючы укытучы Миләүшә Мәхсүм кызы белән 11нче сыйныф укучысы Фирүзә Шәйхуллина футболка белән бүләкләнделәр. Алып баручылар Фирүзәдән 2 төрле сан әйтүен үтенде. Кыз атаган саннар буенча залдагы урыннардан җиңүче билгеләнде. 7нче рәт 18нче урында утыручы математика укытучысы Регина Фәрдиева шул рәвешле футболкалы булып куйды. Алкышлар! Казан кунаклары эстрада җырчылары Рамил Закиров белән Илгиз Шәйхразиев, ТНВ каналының яшьләр тукталышы алып баручысы Рүзәл Әхмәдиев кичәне тагы да җанландырып ям өстәделәр. Шул хәтле энергия, шул хәтле теге балаларның менә бу сафлыгы, самимилыгы, укытучыларга хөрмәте һәм ышанышы менә бу сизелә һәм капма каршы яктан да укытучыларның балаларга менә бу шуны кайтару, ягъни балаларга җаваплылык белән карау, балаларга турында уйлау, кайгырту, мин күрәм аларның сәхнә артында ничек борчылганнарын балалар өчен, балаларны эшләүчеләрнең. Сәгатьтән артык дәвам иткән бәйрәм концерты бер сулышта узды. Гимназия директоры Артур Галиәхмәтов кичәдә катнашкан барлык укучылар, оештыручы мөгаллимнәр Ренат Миргаязов, Алсу Хафизова, Айгөл Мәрдәнова, Ленар Хөсәенов, Ленар Зөфәк улына рәхмәтен белдереп, яңа ел белән котлады. Бу безнең өчен әлбәттә зур тантана, без бик шатбыз менә ата-аналарның шулай теләп килүләренә һәм инде үзебезнең балаларның шулай теләп әзерләнүләренә әлеге концертка.
Һәм шуннан да бу безнең бер гаилә икәнне, бер мәктәп икәнне, һәм инде бер көч икәнне күрсәтүче бер чара булып тора. Һәм инде барлык коллективка, һәм дә инде укучыларыма, барлык ата-аналарга, район җитәкчелегенә аеруча бик зур рәхмәтләремне белдерәм. Яңа елны гимназия яңа уңышлар белән каршылый. Соңгы район олимпиадаларында 50дән артык җиңүче һәм призерлар гимназия укучылары. Тиздән алар районыбыз данын республикада яклаячаклар. Мөгаен сынатмаслар. Район башкарма комитетының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Ланда Шамсунова да үз чыгышында моны ассызыклады. Шушы 160 баладан торган коллективтан искиткеч матур тантана кичә ясадыгыз. Һәрберегез шул хәтле сәләтле. Без инде бу гимназиягә уку ягыннан сәләтле балаларны сөйләсәк, без бөтенләй башка яктан үзегезгә күрсәттегез. Чөнки сәләтле бала ул инде бөтен яктан да сәләтле була. Сәнгатьтән дә, спорттан да, укудан да. Шуңа күрә инде мин сезне һәрберегезгә дә уңышлар телим, укучылар. Сез бик сәләтле. Булгансыз, киләчәктә дә менә шундый булырга язсын сезгә. Инде бүген көндә районыбызның данын яклап, районны танытасыз, бөтен инде Рәсәй күләмендә дип әйтәсем килә. Сез бердәм, менә бүген сезнең шушы хәрәкәтләрегез сезне бер гаилә итеп белдереп тора. Бик матурсыз, бер гаилә, бер-берегезне аңлап, матур итеп бер коллектив булып яшисез. Моңа инде укытучыларның, дирекциянең зур хезмәте, зур өлеше керә. Киләчәктә дә шундый матур зур коллектив булып, тату булып яшәгез. Актаныш яңа елга аяк баса. Бәйрәмне Кыш бабай һәм Кар кызы иң сәләтле балаларны котлап башлап җибәрде. Уңышлар алып кил яңа ел, төкле аягың белән. Ләйсән Газизова, Урал Дәүләтияров, Актаныш телевидениесының хәбәрләр тапшыруы өчен. Алтынчәч балалар бакчасы республикада иң яхшы билингваль балалар бакчасы конкурсында җиңү яулаган иде. Бүләк итеп бирелгән 1 миллион сумлык грант акчасына укыту методик әсбаплар алына, заманча җиһазлар урнаштырыла, бакча яңартыла, төзекләндерелә. Матур, җылы уңайлыклары булган бакчада тәрбиячеләргә дә эшләүе, иҗат итүе күңелле. Нәтиҗәсе дә күренә. Мәктәпкә әзерлек төркеменә йөрүче балалар бакча мөдирләренә, әти-әниләргә аулак өй тамашасын күрсәтте. Аулак өй халкыбызның иң матур йоласы. Алтынчәч балалар бакчасының мәктәпкә әзерлек төркеменә йөрүче балалар әлеге матур бәйрәм белән беренче тапкыр танышты һәм үзләре дә аулак өй ясады. Борынгы әби балаларыбыз үткәргән аулак өйләр турында да бик күп өйрәндек. Тәрбияче апабыз аулак өй кичәсен күрсәтәчәк без дигәч, без бик тырышып такмаклар, алдау шәкиятләр, татар уеннары һәм бик күп мәкаләләр өйрәндек. Җитмәсә, кызлар шигү шигә башлагач, без малайлар да бик кызыгып шигү шигергә өйрәндек. Борынгы авыл өйләренә хас интерьерны хәзер музейларда гына күрергә мөмкин. Алтынчәчнең дә үз музее бар икән. Зал анда сакланучы шигүле сөлгеләр, мендәрләр, япма кулъяулыклар белән бизәлгән. Уртада зур ак мич, кисәү агачы, күмер тоткыч, сускылары да бар. Балалар шушы авыл өенең хуҗалары. Әти-әниләре кунакка киткәч, дус кызлар утырмага җыела. Әбиләре кызларны кул эшенә өйрәтә, кызлар җырлый-җырлый сөлге шигәләр. Егетләр дә аулак өйнең кайда икәнлеген чамалап тәрә ширтә. Татар халкының милли киемнәре, түбәтәй, камзол, киң күлмәкләрен билбау белән кысып буган малайлар, шигүле яулык бәйләп бәби итәкле күлмәк кигән кызлар үз рольләрен оста башкардылар. Халкыбызның зәңгәр чәчәк, уклау тәгәрәтү, Кәрия Зәкәрия кебек уеннарын өйрәнеп, әти-әниләргә, район балалар бакчалары тәрбиячеләренә тәкъдим иттеләр. Бу бакчаның миңа шунысы шул, монда балаларга бүтән җаннарын, тәннәрен биреп тәрбиячеләр хезмәт күрсәтәләр. Аларның эшләгәннәрен карап торсаң, менә бүлмәләрнең эшләнешен күңел җылылыгы бар. Апаларын яраталар, аларны кочаклап каршы алалар. Әгәр дә җылылык булмаса, мондай мөнәсәбәт булмаса, алай ашкынып тормаслар иде.
Буыннан буынга күчеп, хәзер инде югала барган күңелле бәйрәм йолалар яңадан арабызда яшәсен дисәк, мәктәпкәчә яшьтән үк бу хакта өйрәтергә, балаларның күңеленә уеп калдырырга тиешбез ди тәрбияче Кадрия Әдхәмова. Һәм ул музыка белгече Хәнис Шәрәфуллин, тәрбияче Венера Хаҗиева белән бергәләп аулак өй бәйрәмен оештыра. Без мәктәпкә хәзерлек төркеме белән аулагы кичәсе әзерләдек. Кичәгә бик тә актив катнашты балалар, бик төрле музыка җитәкчесе белән дә, тәрбиячеләр белән дә берлектә бик күп уеннар әзерләдек, изләндек. Борынгы заманда әби-бабаларыбыз өйрәнгән җыр уеннарны, хороводларны җыйнап, аларны үзебезгә яраклаштырып өйрәндек. Балалар бик тырышып татар халык мәкальләрен, такмакларны, бигрәк тә кызыклы булган алдау шәкиятләрне кызыксынып өйрәнделәр. Ата-аналар да бик тә актив катнаштылар, киемнәр әзерләүдә, чигүләр чигүдә бик тә актив булыштылар. Форсаттан файдаланып, минем аларга рәхмәт әйтәсем килә. Быел билингваль балалар бакчасы республика конкурсында 100 бакча арасында Алтын чәч балалар бакчасы җиңү яулаган иде. Бәйге бүләге 1 миллион сум грант акчалары Алтын чәчнең фәнни методик багажын байыта. Бакчаның эчке һәм тышкы өлеше заманчага үзгәртелә, төзекләндерелә, моторлап җиһазландырыла. Күптән түгел генә кайткан спорт тренажерларында балалар яратып шөгыльләнә. Балалар бакчалары эшчәнлегенең төп нигезен федераль дәүләт белем бирү стандарты тәшкил итә. Бу стандартка Алтын чәч балалар бакчасы уңышлы күчеп бара. Ул төрле эшчәнлекләрдә чагыла. Стандарт белем һәм тәрбия бирү эшчәнлегендә берничә өлкә интегральләштерелә, ягъни берләштерелә. Аулак өй бәйрәме әнә шуның ачык дәлиле булды. Ләйсән Газизова, Урал Дәүләтияров, Актаныш телевидениесенең хәбәрләр тапшыруына. Татарстанда Мари язуы көннәре фәнни-гамәли конференциясе беренче тапкыр үткәрелә. Шул уңайда Мари Суксу мәктәбенә республикадагы Мари мәктәпләре мөгаллимнәре җыелды. Конференция эшендә иҗат төркемебез дә катнашты. Актаныш районы Саф татар төбәге. Бик аз күләмдә генә башка милләт кешеләре яши бездә. Мари халкы үз традицияләрен, телен, гореф-гадәт, йолаларын кадерләп саклаучы милләт буларак билгеле. Мари Суксу авылында узган республика күләм семак бәйрәме Мари халкына карата булган ихтирам хөрмәтне тагы да арттырды. 2013 елда бәйрәм уңаеннан Мари Суксуда урта мәктәпкә капиталь төзекләндерү үткәрелде. Ул мәктәп, балалар бакчасы, клуб, китапхана, фельдшерлык пункты, почтаны берләштергән җәмәгать үзәгенә әверелде. 155 хуҗалыкта 500 кеше яшәүче Мари Суксудагы уңай үзгәрешләр республикадагы мариларны да җәлеп итте. Хәзер бу җирлектә милләттәшләр еш кунак. Минзәлә районы, Мөслим, Әгерҗе районыннан Бима, Күлегеш, Кадрякова, Белемеш авылларыннан, Мамадыш районыннан Большая Шия, Гришкин авылларынан килде. Менделевский районынан Илнет мәктәбеннән, Елабужский районынан Иске Куклюк авылыннан һәм Шаллы автономиясеннән и Казан шәһәреннән килдешләр инде. Бу бөтен эшләрне оргкомитет оештырылган иде. 6 кеше менә бу эшләрне 8-нә хәтле кабул иттек. 8-ннән соң комиссия тикшерде. Тикшергәннән соң бу конференцияга лауреатлары чакырылды инде. Татарстан Республикасында Мари язуы көне дип аталган регион-ара фәнни-гамәли конференцияда Мари Суксуда узды. Конференция эшендә республиканың төрле районнарыннан укытучы мөгаллимнәр катнашты. Бу конференцияга күп вакыт әзерләндек, күп эшләр кабул иттек. Бөтенесе 150ләп эш килде, 70ләп эш укытучыларныкы, 80ннән артык эш балаларныкы. Алар сочинение һәм үзләре шигырь язганнар инде. Иң әйбәтләрен бүген монда чакырганбыз. Алар яңадан сәхнәдә үзләренең шигырьләрен укырлар. Берничә мәктәптән килгәннәр бию, җыр белән алар да үзләренең культурасын саклап калуына төп максат итеп куялар.
Konferensiya ishi Мари Соғсу мәктәбе оқучыларының чыгышы белән ачылып китте. Шипамаш ансамбленә йөрүче балаларның күзеннән очкыннар сибелә, аяклары бердәм төстә дәртле тыпырдый. Үз милләтләре белән горурланулары йөзләрендә чагыла. Мари халкы белән татарларны уртак тарих берләштерә. Татарстан Республикасының Мари карты Олег Третьяков конференцияда катнашучыларны сәламләп чыгышын әнә шулай дип башлады. Безнең якларга марилар моннан 400 ел элек килеп төпләнә диелә тарихи чыганакларда. Әмма педагогия фәннәре кандидаты Олег Александрович тамырларыбыз тагы да тирәнгә китә. Безгә мариларга әнә шуларны эзләргә һәм тикшерергә дип коллегаларына мөрәҗәгать итте. Мари милләтен саклауда күрсәткән олы ярдәмнәре өчен Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры Энгел Фәттаховка, Актаныш районы башлыгы Фаил Камаевка рәхмәтен белдерде. Народ здесь жил порядка 15 тысяч лет тому назад. Вот то, что пионоборская культура говорит о том, что Красный Бор через Каму только вот, где мы живем, но не изучено до конца. Вот эти наши первые ласточки проведения научной конференции, чтобы зародило в душах наших детей дальнейшее изучение края и действительно языка, культуры, чтобы не просто на словах оставалось, а сохранение. Татарлар һәм марилар Актаныш районында үзара дус һәм тату гомер кичерә, юл куешып, проблемаларны бәхәсләрсез чишү сәяси осталык таләп итә. Бу очракта җаваплылык күбрәк җирлек җитәкчеләре җилкәсенә төшә. Республика марилары башлыгы, ягъни Мари карты Олег Третьяков та моны билгеләп үтте. Ул җитәкчеләр Азат Бикмөхәммәтовка, Рәсүл Харисовка рәхмәт хатлары алып килгән. Безнең җирлектә милләт ара агызыгылар юк, ишетелми һәм булырга да тиеш түгел. Чөнки инде без яшибез милләткә карап түгел, кешегә, шәхескә, аның куйган хезмәтләренә, кылган гамәлләрен бәяләп яшәргә тырышабыз. Мари безнең җирлектәге Мари Соғсу авылы халкы, Мари халкы үзенең милләтен, традицияларын, йолаларын югалтмау üstünde күп эшләнә. Безнең тарафтан аларга һәр вакыт ярдәм, яклау бирелә. Мин үзем Мари Соғсу халкын хөрмәт итәм. Алар белән бергә эшләргә тырышам. Аларның эш сөючәнлегенә, чын күңелдән үзләренең милләтен, чын күңелдән безнең җирлегебезне яратып, аңа ярдәм итеп яшәүләре өчен мин аларны хөрмәт итәм, сакланам. Мин аларның һәрбер үткәргән чараларында қолымнан килгән кадәр ярдәмне күрсәтәм. Тырышам һәм инде аларның һәрбер чарасында катнашырга тырышам. Конференцияда катнашучылар 3 секцияга бүленеп эшләде. Авыл мәктәбе мәдәни белем бирү комплексы, мәгариф системасында крайны өйрәнү тәҗрибәсе һәм перспективалар, авыл мәктәбендә традицияләр һәм яңа белем бирү технологияләре секцияләрендә 100-гә якын эш каралды. Biz Müslim rayonuna Maribüler Mektebinden 5 kişi keldik bugün, 4 okutuşu hem min. Bütün seksiyalarda da bugün katnaşabız. Soğsu Mektebine indi min küptenden kelirge xıyalanıp yürüyeyim. No indi öyle mümkünlük bulmadı. Onun Simik Bayramga gına kelgeni indi biz bugün şunday mektepni, şunday iskitkiş, matur, remontlangan mektepni, jihazlangan mektepni көргәнебез өчен шат, значит, бу күрсәйтә инде бу районда Мари халкына шуннан да ихтирам зур һәм хөрмәт итәләр. Мари халкы да, значит, монда эшли, тырыша һәм дальше да инде бу мәктәп бу районда гына түгел, бөтен республика буенча үзен күрсәтәчәк дип без шанып калабыз. Конференцияда чыгыш ясаучыларга Республика Мари мәдәнияте автономиясының һәм Актаныш муниципаль районы мәгариф идарәсенең рәхмәт хатлары, сертификатлары тапшырылды. Конференцияда катнашучы укучылар иҗади чыгышлары белән регион ара чараны төгәлләде. Мари Соғсу авылыннан Ләйсән Газизова, Марат Сәррәхов, Актаныш телевидениесе өчен. 14 яшы тулган яшүсмерләргә паспорт тапшыру районыбызда тантаналы төстә оештырыла. Узган атнада 43 укучы бала кулларына шәхесне раслаучы документ паспорт алды. Аларның шатлыклы хисләрен уртаклашырга әти-әниләре, туганнары да килгән иде. Йөргән чакта сагындырып, керер өчен төрле төшенә.
Россия Конституциясы көне уңайынан уздырылган чараларга район миграция хезмәткәрләре дә теләп кушыла. Район ЗАГС бүлегендә 43 укучыга тантаналы шартларда паспортлар тапшыру нәкъ менә шушы бәйрәм кысаларында үтте. Миграция хезмәтенең Актаныш районындагы идарә вәкилләре теләктәшлеге белән оештырылган чара һәр ике як өчен дә файдалы булып, чарада катнашучыларга истәлекле мизгелләр бүләк итте. Бүген Конституция көндә багышлап без тантаналы рәвештә паспорт тапшырабыз. Бүгін көндә безнең 45 бала килде тантанага, ата-аналар белән, чакырылган кунаклар белән. Бу безнең тантана 2006 елдан бирле бара. Һәр дәвамчә без шулай елга 4-5 тапкыр инде без тантана үткәрәбез. Балалар шат булып кала. 14 яшы тулгач Россия Федерациясы гражданы паспортын кулга алу һәр яшь кешегә гаять зур җаваплылык өсти. Моннан ары мөстәкыйль карарлар кабул итәргә мөмкин, тик кылган гамәлләр өчен дә үзеңә җавап бирергә туры киләчәк. Татарстан Республикасы буенча Россия Федераль миграция хезмәте идарәсенең Актаныш районындагы территориаль пункты һәм район яшьләр эшләре спорт һәм туризм бүлеге паспорт алучы яшь гражданнарга нәкъ шул турыда аңлатуны максат итеп куя. Siz bugünden alsız dokument, köp milletli ilimiz Россия Федерациясы гражданина деген документ аласыз, паспорт. Мен ышанып қалсым келе, сіз лайықты гражданин болып, илибізге, дәулетібізге қызмет қоясыз деп, һәм енді ата-аналарыгыз, оқытушыларыгыз, мәктәп директорлары сіздің белән горурланып деп ышанып қалсым келе. Сізге оқуыңызда киләчәктә уңышлар һәм инде Россия Федерациясы гражданин буларак илебезгә бер кашан тапшырмасыз дип ышанып калсам килә. Чара төрле чыгышлар белән аралаштырылып алып барылды. Паспорт алу кебек җаваплы, тантаналы көннең шаһидлары булып, укучыларның әти-әниләре дә килгән иде. Паспортлы булу шатлыгын төгүләрдән булып алар уртаклашты. Без бүген паспорт алырга килдек. Улым Галиев Альмир иң беренче тапкыр паспорт ала. Biz indi аның өчен горурланабыз. Ул бүтән җаваплылыкны да үз өстенә алачак, документларга кул куячак, Россиянең толы гражданины булачак. Без паспорт алуыбыз белән горурланабыз, шатланабыз. Чара барышында укучылар паспорт турында кирәкле һәм тиешле булган мәгълүмат алды. Паспорт алу көне белән тәбрикләп, паспорт ияләренә истәлек бүләкләре тапшырылды. Шатланып шу чарага килдек. Бу безнең өчен бик тә исә кала торган вакыйга булды. Паспорт алгач инде без үзебезне зур итеп тотабыз инде. Документларга үзебез подписьлар куя башлаячакбыз инде. Россиянең гражданы булабыз. Регина Салахова, Марат Сәррәхов, Актаныш телевидениесе. Россия Федерациясы генераль прокуроры фәрманы белән 2007 елның ноябрендә бәлиғ булмаган балалар белән эшләүне контрольдә тотучы эшче комиссияләр төзелгән иде. Мондый эшче комиссия районыбызда да бар. Аның максаты хокук бозуларга каршы профилактик эшчәнлек алып бару. Хокук бузуларга каршы профилактик эшчәнлек җәелдерүче әлеге эшче комиссияны район прокуратурасы, район үзәк хастаханәсеннән, социаль яклау бүлегеннән, опека-попечительлек бүлегеннән, район башкарма комитеты каршындагы бәлиғ булмаганнар эшләре буенча комиссиядан, район эчке эшләр бүлегеннән вәкилләр тәшкил итә. Район прокуратурасы каршында эшләп килүче югарыда телгә алынган комиссияның утырышлары айга бер тапкыр үтә. Аның чираттагысында тәртипсез яшәү рәвеше алып барган, уңышсыз саналган 8 гаилә әгъзалары чакырылып, алар белән профилактик әңгәмәләр оештырылды. Сөйләшү барышында бу гаиләләргә шарт куелды. Билгеле вакыт эчендә алар үзләрен кулга алып, тормышка карашларын үзгәртмәсәләр, бәлиғ булмаган яшьтәге балаларын тиешле таләпләргә туры китереп, тәрбияләү белән шөгыльләнмәсәләр, район прокуратурасы тарафыннан аларга чаралар күреләчәк. Нинди чаралар күрергә мөмкин инде бу гаиләләргә? Чыннан да без инде Россия Федерациясы гаилә кодексы нигезендә инде район судына мөрәҗәгать итәргә хукукыбыз бар инде. Әлеге гаиләләрне балаларына карата инде лишение родительских прав дибез орысча әйткәндә аталык аналык хукукларыннан мәхрүм итү, ограничить итү буенча гариза кертә алабыз инде. Но бу гаризаларны бездән тыш инде комиссия по делам несовершеннолетних, опека-попечительство бүлегләре һәм социаль защита органнары кертә ала инде. Бу гаризалар 2013 елда безнең тарафтан 3 гариза кертелде. 14 елда инде бу гаризалар опека-попечительство бүлеге тарафыннан гына район судына кертелде. Бу категория эшләрдә инде Россия Федерациясы генераль прокурорының
181 приказы негізінде обязательно участие прокурора деп көрсетілейін. Біз обязательно бұл ішлерде қатнашабыз һәм өзіміздің заключениені береміз. Біз берген заключение білән инде суд көп ұшырақта 99% деп айтабыз инде келіше һәм инде бұл ата-аналарға қарата инде өзлері аталық, аналық хукукынан мәхрүм ету, шеклеу бойынша қарарлар шығарыла. Район прокуроры Рамил Аскаров тарафынан комиссияның эшчәнлеге ярты еллык итеп раслана. 2015 елның 1 ярты еллыгына план яңа елга чыккач эшче төркем белән берлектә төзеләчәк. Ә инде 2014 елга килгәндә ел дәвамында балалар катнашында яки аларга карата кылынган хукук бузулар сирәк булса да күзәтелгән. Безнең тарафтан инде сентябрь айында райцентрда инде яшүсмерләргә тәмәке сату, спиртлы эчемлекләр сату буенча тыелган кагыйдәләрне бозу очраклары буенча тикшерүләр үткәрелде инде. Бу сентябрь айында безнең райцентрда Актаныш үзәгендә инде юбилей урамында урнашкан Океан магазинда сигарет сату очрагы теркәлде. Закон нигезендә инде безнең бу сату ноктасы әгәрдә мәгариф учреждениялардан 100 метрдан кимрәк урнашкан очракта инде бу очракта тәмәке тарту тыела инде. Шуннан да тикшерү барышында Актаныш 2нче мәктәбе инде Океан магазинына 100 метрдан да кимрәк расстояниедә урнашкан. Безнең тарафтан инде Океан магазины хуҗасына инде чара күрелде, представление җибәрелде. Представление нигезендә инде безнең сигаретлар сатудан алынды. Җаваплы затларга инде кисәтү белдерелде инде. Шулай ук инде бу 188-нче приказ нигезендә инде безнең тарафтан бәлик булмаган балаларны жилье белән обеспечивать буенча эш алып барылды. Судка район судына инде 10 гариза кертелде. Районда бүгенге көндә 6300 бәлик булмаган бала яши. Район эчке эшләр бүлегенең бәлик булмаганнар инспекциясы өлкән инспекторы Ания Ахунова китергән мисаллар бу. Хукук бузып бүгенге көндә яшүсмерләр профилактик исәпкә куела. Сер түгел, күбесе бу балаларның тәртипсез яшәү рәвеше алып барган, аңлашу, тынычлык булмаган гаиләләрдән. Профилактиканы, тәрбияне шуңа да иң әүвәл ата-ананың үзеннән башлау хәерле. Татарстан Республикасы Актаныш муниципаль районы башкарма комитеты каршындагы бәлик булмаганнар эше комиссиясының карары нигезендә 2008 елның 14 гыйнварыннан районда ведомство-ара социаль реабилитацион консилиумы оешты. Авыр тормыш хәлендә социаль куркыныч халәттә калган гаиләләргә, балаларга ведомство-ара реабилитацион эшне оештыруның бер формасы рәвешендә күзалланган әлеге чарага исәпкә куелуның да үз сәбәпләре. Ел башыннан муниципаль социаль реабилитацион консилиумда барысы 29 гаилә исәптә торган, аларда 59 бала тәрбияләнгән. Бүгенге көндә биредә теркәлгән гаиләләр 24, шуларда бәлик булмаган 51 бала үсә. Агымдагы елда гамәлгә куелган 12 утырышта 106 гаиләнең тәртибе тикшерелгән. Аларда 216 бала тәрбияләнә. Социаль авырлыгы белән мәгълүм гаиләләр консилиумның даими күзәтчелегендә яшиләр. Аларга тәүлекнең теләсә кайсы вакытында рейдлар оештырыла. Ятим һәм караучысыз калган балаларны ничек тә гаиләләргә урнаштыру максатыннан чыгып эш йөртә муниципаль район башкарма комитетының опека һәм попечительлек бүлеге. Әмма шундый тискәре күренеш елдан-ел үзен көчлерәк сиздерә. Ятим балаларга караганда әти-әнисе исән булып та караучысыз, тәрбиячесез изә чыгып үскән балалар күбрәк булуы аяныч. Менә шушы социаль ятимнәрне булдырмау, аларның санын ничек тә киметү безнең бүлекнең генә түгел, менә шушы кызыксындырган шушы балалар белән шитран барлык оешмаларның барлык профилактик учрежденияләрнең эше максаты шул бер безнең социаль ятимнәр булдырмау. Менә бүгенге көндә дә безнең инде 12 сыендыручы гаиләбез бар, анда 25 бала тәрбияләнә, инде опекадагы балаларыбыз 39. Уллыкка һәм кызыкка алганнар 43. Менә бу балалар арасында барлыгы 12-се генә тулы ятим. Калганнары аларның социаль ятимнәр. Ел дәвамында бүгенге көнгә безнең ачыкланды 5 шушындый социаль ятим бала. Ел башыннан 2 ананы аналык хукукыннан мәхрүм итүне сорап, опека һәм попечительлек бүлеге судка мөрәҗәгать иткән. 5 социаль ятим бала. Шушы балалар әти-әнисе аналыкыннан шикләү нәтиҗәсендә килеп чыккан балалар булды инде. Шунысы куанычлы инде ул балаларны без берсендә ятимнәр тәрбияләнә торган балалар йортларына урнаштырмыйбыз. Бу балаларны туганнарына һәм семьяларга
тәрбиягә бирәбез. Бу балаларыбыз безнең ачыкланган балалар барысы да урнаштырылды. Судка безнең биргә мәҗбүр булдык без 2 ел башында 2 әти-әнине аналыкны чикләү буенча инде менә уңайга үзгәрмәс микән дип көткән идек 6 ай буена, ләкин бу безнең уңайга тенденция юк. Без бу әниләрне инде әниләрендә алар әтиләре юк. Мәҗбүр булабыз нигә аналыкны мәхрүм итәргә судка биргә. Инде судка тапшырылды безнең ниләр аризалар. Яңарак кына әле суд кешенә кермәде. Бер 2 әнигә һәм бер әтигә карата аналыкны чикләү каралды судта. Бу 6 баланың да инде язмышы безнең контрольдә торалар. Ул 6 бала да үзләренең туганнарына, шушы әти-әниләренең апаларына опекага биреләчәк. Социаль авыр гаиләләр ачыкланган очракта җирле үзидарә советы бәлег булмаган балалар белән эшләү комиссиясе, социаль яклау, опека һәм попечительлек бүлекләре, мәктәпләр һәммәсе берләшеп, ничек тә таләп ителгән ярдәмне оештыру җаен карыйлар һәм аларны даими күз уңында тоталар. Проблемалы гаилә читтән күчеп килгән булса да ул безнең районда яши икән, ул безнеке. Андыйлар кызганыч көннән-көн артуга таба. Безнең менә күчеп килгән семьяларыбыз бар читтән. Ана капиталы белән йортлар алалар да, Башкортстаннан да, башка чит регионнардан да, башка районнардан да безгә семьялар кайтып керә. Килеп урнашалар һәм алар тоже шушындый проблемный семья булып чыгалар. Алар монда урнашуга без уже аларны контрольгә алып йөри башлыйбыз. Ул менә шуңа күрә арталар, яшьләр арасында шундый барлыкка килә, менә шушындый эшчәнлек белән шөгыльләнә торган әниләр бар, яшь кенә семьялар, балалары бар һәрберсенең. Менә шуңа күрә инде без инде күбрәк менә җирлекләрдәге оешмаларның, службаларның да менә шу семьяларны тиз арада күреп, сразу шан сугып бергәләп эшне алып барырга кирәк. Башында булса гына төзәтеп була бөтен әйберне дә. Инде соңга калсак, уже соң булырга мөмкин. Тавыш, гаугалы, даими эшчәнлек белән шөгыльләнгән гаиләләрдә үскән балалар үзләре дә нормаль психик халәттә була алмый. Районда быелдан хезмәт күрсәтә башлаган психологик үзәк андыйларга да ярдәм оештыруны игътибар үзәгендә тота. Тормыш катлаулы, җәмгыять катлам-катлам, арада төрле социаль халәттәге, төрле ярдәмгә мохтаҗ, төрле катлаулыктагы гражданнар, гаиләләр бар, аларда балалар тәрбияләнә. Законны хөрмәт итүдә гаиләдә тәрбияләнергә тиеш. Биредә әти белән әни бала өчен беренче укытучы. Аларның үз эшләренә, әйткән сүзләренә, бурычларына мөнәсәбәте бала өчен үрнәк булып тора. Балаларны игелекле, тормышка яраклы, җәмгыятькә файдалы итеп тәрбияләү кирәк. Чөнки явызлык та, яхшылык да барыбер үзебезгә әйләнеп кайта. Гөлнар Шәһәбетдинова, Марат Сарахов, Актаныш телевидениесенең хәбәрләр программасы өчен. Аз керемле һәм күп балалы гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларга 3 гыйнвардан 21 гыйнварга кадәр Азнакай шәһәрендә Азнакай санаториясенә 15 юллама һәм 5 гыйнвардан 28 гыйнварга кадәр Бөгелмә шәһәрендә Вита шифаханәсенә 21 юллама бар. Ял итәргә теләге булган балаларның әти-әниләренә өстәмә мәгълүмат алу өчен 302 80 телефонына шалтыратырга кирәк. Хөрмәтле дуслар, тапшыруыбыз дәвам итә. Узган атнада җәмәгать башлангычындагы Актаныш районы сугыш һәм хезмәт ветераннарының 9-нчы отчет сайлау конференциясе узды. Анда Актаныш муниципаль районы башлыгы Фаил Камаев, Татарстан Республикасы ветераннар оешмасы президиумы члены, Әлмәт ветераннар оешмасы рәисе Васил Хуҗиәхмәтов катнашты. Актаныш районында яшәүчеләрнең 3/1-ен өлкәннәр тәшкил итә. Совет чорында тәрбияләнеп, шушы илне төзегән, азатлыгы өчен көрәшкән абый-апалар сафы елдан-ел тулылана һәм шул ук вакытта активлаша, яшәрә дә бара. Лаеклы ялдагы өлкәннәр районның иҗтимагый социаль тормышында теләп катнашалар, тәкъдим киңәшләре белән ярдәмгә ашыгалар. 2009 елның 9 октябреннән район ветераннар советы белән Мирсәлим Сәетов җитәкчелек итте. Ул үз теләге белән бу вазифадан киткәч, Дилбегәне район җитәкчелеге Нурулла Нурлыевка тапшырды. Конференция эше Нурулла Гаян улының хисап докладын тыңлаудан башланды. Ул өлкәннәр тормышы турында тәфсилләп бәян итте. Ветераннар советы өлкәннәрнең шәхси үтенечләрен хәл итүдән башлап, район, республика күләм чараларда катнашуны оештыра. Экскурсияләргә йөрү, конкурсларда катнашу, төрле түгәрәкләрдә шөгыльләнү район үзәгендә яхшы оештырылган. Тик авыл җирлекләрендә хәлләр әллә нимә
мактанырлык түгел. Авыл өлкәннәренең дә тормышын җанландыру теләге бүген ветераннар оешмасының төп максаты. Konkret iş uyuşturası var. Bu prezidium, Yaman Sayışak prezidiumunun iş planında bir şirata duruyor. Soğuşan bir sürü bağlar uyuşturması düzdür. Anı bu işe de işine lider üniversite başlar kiberesi var. Konkret ravuşta. Avcılıkların ülkeleri dik bas, dik eğitirgede bulan buna rayın üzerinde aktıradır. Bu kadar ihtiyaç kentliyordur. Bu ilgilik üzerine kirgen veteranlarımız şu karakterler var. Sokmanın şapkatı öyle, bu gene dibesini. Avullarda da anlaşılan işine kuzatıp jiberesi var. Elbette uyuşkan işleri var. Tağından canlandırası var. Осы авылыннан Габдулла Әхмәтгалиев, Иске Кормаш җирлеге башлыгы Илшат Кәшбразиев о җирлекләрендәге ветераннар тормышы турында сөйләде. Әлмәт районы һәм шәһәре ветераннар советы рәисе Васил Хуҗи Әхмәтов Татарстан Республикасы ветераннар оешмасында президиум әгъзасы да булып тора. Ул районыбыз өлкәннәрен республика күләм башкарылырга тиешле эшләр белән таныштырды. Арада иң олысы һәм җаваплысы бөек җиңүнең 70 еллыгын уздыру. Васил Фатих улы шул турыда сөйләде. В октябре 2012 года наш президент издал указ. Можете представить, 2012 года встречаем заместитель службы 2015 году. Затем через полгода получили подробнейший план мероприятий Кабинета министров. Вот сидящие практически работно чувствуют, мы сами чувствуем, товарищи, насколько это было конкретно, насколько что это предмет разработано, насколько что расписано всем управлением, всем министерством и точно обеспечено материал. Это говорит, слушай, о многом. И это не ля-ля-ля, а если слушать полное понимание, слушать значимости, как нужно готовиться к этому юбилею. Конференция эшендә район башлыгы Фаил Камаевның катнашуы өлкәннәргә хөрмәт билгесе. 30 меңнән артык халкы булган Актаныш районының бүгенгесе киләчәккә перспективалары шактый кылачлы. Җирлектә залда утыручыларның балалары, оныклары яши, хезмәт итә, укый. Шуңа күрә дә өлкәннәр Актаныш районы тормышына битараф түгелләр. Район башлыгының чыгышын залдагылар зур игътибар белән тыңлады. Иң кыйммәтле безнең район халкы birinci şiratda anı saklap kalırlar tiyişti hesaplayayım. Şuna göre barımızda isenemeyin buluruz. Rayonda bargan proseslerine bir taraf kılmağımız için ben sizin rahmetinizi yetkirəsim kilen. Birgə motor aktif durmuş alıp barıq hem rayonun geleceği için birgəlep sizin bilen hizmet koyup. Конференция делегатлары президиум составын ревизия комиссиясын сойладылар. Һәм Татарстан Республикасы ветераннарының региональ җәмәгать оешмасы уставын кабул иттеләр. Иске Кормаш авылы җирле ветераннар оешмасы рәисе Хания Сәләхова Актаныш муниципаль район башлыгының почет грамотасы белән бүләкләнде. Гөлүдә Әхтәмова, Зинфира Хафизова, Ләлә Әхмәдуллина Актаныш муниципаль районы башлыгының рәхмәт хатына лайык булдылар. Узак еллар Гастрахта ветераннар оешмасы рәисе булып эшләгән Әфтәх Габидуллинга 85 яшьлек олуг юбилее уңаеннан район ветераннар советының рәхмәт хаты тапшырылды. Ләйсән Газизова, Урал Дәүләтияров, Актаныш телевидениесенең хәбәрләр тапшыруына. Тату гаилә нигезе ихлас мәхәббәт, ышаныч, тугрылык. Бер-береңне аңлап яшәгәндә генә көмеш, алтын, бриллиант туйларга җитәргә мөмкиндер ул. Андый парлар янәшәбездә шактый күп. Район ЗАГС бүлеге тарафыннан үткәрелгән гаилә бәйрәменә дә тигезлектә матур яшәгән 9 пар чакырылы иде. Мәхәббәтнең гомере шикләнмәгән һәм ул бары яшьләргә генә дә хас түгел. Мәхәббәт ул яраткан кешең йөрәгендә гомер буе янып яшәүдә. 50 ел, 55 ел бергә яшәгән күркәм гаиләләр гражданлык актларын теркәү бүлеге җитәкчесе Гөлфинә Мөхәммәдиева оештырган пар канатлар кичәсенең төп кунаклары. Безнең инде район ЗАГС бүлегендә һәр ел дәвамында матур яшәгән парларыбыз белән инде менә шушындый очрашулар инде һәр даим үткәреп торыла дип әйтер идем. Һәм инде менә бүгенге кичәбезнең кунаклары безнең инде 9 инде алтын туен билгеләп үтүче парыбыз булдылар. Алар инде безнең Иске Сәфәр авылы җирлегеннән, Чишмә авылыннан, Чишмәбаш авылыннан, Әтәс авылыннан һәм инде Актаныш авылыннан. Бу парларыбыз белән без чын күңелдән инде горурланабыз. Чыннан да
бергә 50 ел буена, 55 ел буена гомер итү, ул инде барлык гаиләләргә дә бик үк тими дип әйтер идем. Һәм инде шушы гомергә хәтле, шушылай тиң булып, бер-берсенә терәк булып яши алу, ул инде зур бәхет. Һәм инде шушындый гаиләләребез районыбызда тагын да күбрәк булсын иде. Язылышып гаилә коручылар күп, әмма сабырлар, күңелләрендә ихтирам, мәхәббәт йөрткәннәр генә тормыштан уңалар. Андыйлар гына картлыкларын балалары янәшәсендә түрдә каршылыйлар. Әйе, канатлар парлы булганда гына яшәү үз матурлыгы белән ачыла. Без әбием белән бөтенесе 5-6 көн генә җөреп калдык дигәндәй, танышып калдык. Шул 5 көн җитте безгә 50 ел бигәйбәт кенә гомер итәргә. Үзебезнең тормышка килгәндә Аллага шөкер аягысыз йөрибез. Бүгенге көнне үзебезне карыйбыз әле. 50 ел гомер ул 50 көн күбек кенә бер караганда, икенче караганда ул 500 ел сымак ул. Шулай итеп, ничек кенә булмасын, без аны тату гына, сөешеп кенә, кулланышып кына яшәп үткәрдек, ул сизелми дә калды. Пар канатлар кичәсендә катнашучылар Яңа Җияш авылыннан Сәгыйдә һәм Марсел Харисовлар, Әтәс авылыннан Фәнзия һәм Фәнүс Әкрамовлар, Иске Сәфәр авылыннан Җәүдәт Ризаетдинов һәм Хәмидә Шабаева, Иске Кадермәт авылыннан Флүс Шәйхетдинов һәм Гөлҗиһан Валиевалар, шулай ук Иске Кадермәттән Шәхиян һәм Алмазия Латыповлар, Шишмә авылыннан Дәвис һәм Халидә Шакуровлар, Шишмәбаш авылыннан Фаяз һәм Гөлдәмия Габдрахмановлар, Актаныш авылыннан Роза һәм Георгий Сергеевлар һәм шулай ук Актаныш авылыннан Римма һәм Клим Имамовлар һәр кайсы үз хезмәтендә яшәү рәвеше белән танылган үрнәк гаиләләр. Карашлары белән аңлашып, алтын туйлы көнгә җиткән алар бүген. Бик нык сөенеп, бик нык куанып, барысына да канәгать булып яшәйбез. 8 оногыбыз бар, 2 онокчыгыбыз бар. Балалар карау миңа көч бирә. Аякларыбызда исән-имин җөреп торганга шиксез канәгать булып, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булып яшәйбез. Балалар бәхет өчен без яшәгәнбездер инде. Шулай итеп, моннан кире тазалык биреп, Ходай Тәгалә иркен тормышлар бирсен. Котлыймын шул 50 ел бергә яшәүләр белән, алар безнең иң яраткан кешеләр инде. Аларга Аллаһ Тәгалә тагында сәламәтлек биреп, кайгы хәсәрәт күрмәенчә озак-озак итеп яшәсеннәр. Шул кадәр матур яшәдек, юктан тормыш кыра башладык без. Менә шул шәй не белә соус сабагына барып кушылып ниткән чагында. Шулай итеп тырышып, менә 5 бала үстердек, Аллага шөкер. Оҗмахның турында яшәйбез, Аллага шөкер. Бик әйбәт яшәдек. Бер нинди тавыш булмады безнең яшәгән чорда. Балаларны әйбәт итеп кенә үстердек. Матур итеп яшәдек инде. Гомер бер генә килә. Менә безнең балаларның тәрбиясендә шундый итеп яшәдек. Алар да киләчәктә шундый балаларыннан хөрмәт күрсеннәр. Тормыш итүне өлкәннәр диңгез кишүгә тиңләгәннәр. Киң дәрьяда җил давыллар булмый калмый, әмма анда аумас өчен гаиләдә җилкән булырдай ир канаты, инде аның янәшәсендә төпле акыл һәм илаһи сабырлык белән эш йөрткән олы йөрәкле хатын ана булуда кирәк. Бәйрәм түрендәге парлар өчен диңгез штормнары инде артта калган. Иңгә иң куеп үтелгән юллар, балалар, оныклар өчен дә матур үрнәк. Аккан сулар, искән җилләр кебек 50 ел гомер иткәнебезне сизми дә калганбыз. Без бәхетле, ни өчен дисәгез, без Советлар Союзында туып, Советлар Союзы балалары булып, Советлар Союзы кешеләре булып, пенсиягә чыгып яшәгәнебезгә бәхетле икәнбез без. Максатыбызга ирештек. Укыдык дидек, укыдык. Үз һөнәребезне алып, дәүләтебезгә шын хезмәтебезне куеп, 40 елдан артык яшь буынга билим тәрбия биреп, иншалла, быел менә икебезгә дә 75 яшь тулды. Һәм инде бергә гомер иткәнебезгә 50 елны каршы алдык. Мин шушы Актанышка килеп кируем белән рәхмәтле бакчатым. Актанышта гомерем үтте. Чын барлыгы белән, чын укытучылар белән бергә эшләп, Ахтар Шакирович, Мирза Марданович, Гөлүсә Мирзанович, Азар Шарипович, горурланам мин шулар белән бергә эшләгәнгә.
И үзебезнең тормышыбызны чын барлыгы белән гөлкәйләр шикелле үткәрдек. Без нык вакытлы. Пар канатлар кичәсенә бу бәхетле гаиләләр яшәгән җирлектән дә аларны тәбрикләү өчен вәкилләр килгән иде. Матур теләкләр, истәлекле бүләкләр, зурлаулар да молдан булды. Biz bugün şuşu matur kişege Etes Avul Jirliginden 50 yıl birge turgan, matur kurkem gaile bulup yaşagan Akramov Fenus abi hem Akramov Fineziye apalarını aptıştık. Onların gailesi Etes Avul Jirligi halkı için ömür boyuna örnek bulup durdu. Onlar iş yarattılar. Fenus abi tirlikçilikte buldu, Fineziye apa türlü işlerde işledi. Onlar 5 bala qarab tərbiyələb üstürdülər. Fenus abi, men özüm kitapxanaçı olarak, men ötkərgən şaralarda şunday matur ettirib, garmon sızdırıb, oynab jibərə, bütün avul xalqı onun şul muğuna dərtinə suyunub, bu gailəgə suqlanıb yaşadı. Qısqaça etkəndə Fenus abilar köplər üçün örnek. Balalarına, biz yaş buğunlarga, bizden soň buğunlarga da yaş gailelerge bütün üstüne örnek gaile diyesim kela. Мәхәббәт нәрсәдән башлана икән? Утлы карашлы күзләрдән микән? Әйтергә теләп йөрәк түрендә әйтелми калган сүзләрдән микән? Мәхәббәткә, яшьлек хисләренә тугры калып, 50 ел, 55 ел бергә гомер иткән райондашларыбызны сәнгатькәрләребез моңлы җырлар белән дә сәламләп, бәйрәм хисләрен тагы да көчәйттеләр. Һәр гаиләнең тормыш юллары бәян ителде, үз фикерләрен әйтергә мөмкинлек бирелде, көлтә-көлтә котлаулар өләшендә. Сез безнең җирлегебезнең иң күркәм, иң матур, иң тату гаиләләрнең берсе. Сез безгә һәр вакытта да үз фикерегезне әйтеп, киңәшләрегезне әйтеп яшисез. Рәхмәт сезгә барысы өчен дә. Сезне шушы олы юбилейгыз белән чын күңелдән котлыйбыз. Сезгә озын гомер, нык сәламәтлек, бәхет, шатлыклар телибез. Без белән алдагы көннәрдә дә бергә шушылай матур итеп яшәргә ясын. Җирлекләрдә үз дәрәҗәләрен белеп, хезмәттән тәм, ям табып, тормышның матурлыгын күреп яшәүче гаиләләр шөкер күпләр алар. Аларны барлап шушы бәйрәм тәхетенә әйдәүче авыл җирлекләре советлары хезмәткәрләре тора. Гражданлык актларын теркәү бүлегенең һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан район ЗАГС бүлеге җитәкчесе Гөлфинә Баян кызы аларны тәбрик итте. Гражданлык хәле актларын теркәү бүлеге үзенең профессиональ инде 97 еллык инде юбилейн белгиләп үтте. Һәм инде әйтәсем килә, шушы граждан халакатларын теркәү эше безнең инде район ЗАГС бүлегендә генә түгел, 25 авыл җирлегендә дә башкарыла. Һәм инде безнең 25 авыл җирлегендәге авыл советы секретарьларыбыз шулай ук туу, үлем теркәү, язылышу, аерылышу һәм инде ата хокукларын инде дәлилләү эшләрен башкаралар. Һәм инде бүгенге шушы уңайдан файдаланып, барлык шушы өлкәдә эшләп чыккан күп еллар буена ЗАГС эшен башкарган авыл советы секретарьларын, үзебезнең шушы ЗАГС өлкәсендә эшләп чыккан ветераннарыбызны шушы уңайдан чын күңелдән котлыймын инде. Һәм аларның һәммәсенә дә гаиләләрендә бәхет, игелекле, матур тыныч көннәр теләп үтәм. Пар канатлар бәйрәменә килгән 9 бәхетле парның һәр кайсына истәлекле бүләкләр, җирдән тәкыяләр үрелде. ЗАГС бүлегенең почетлы китабына имзалар куелды. Бер-берсенә төбәлгән карашларда ярату, тугрылыкка рәхмәт хисләре чагылды. Гөлнәш Габдинова, Марат Сарахов, хәбәрләр өчен. Мөслимәләр берлеге райондашларыбызга дини гыйлем бирүдә күркәм эшләр башкара. Җәмигъ мәчетендә хәдис сөйләмәле дип аталган кичәдә 100дән артык хатын-кыз катнашты. Гыйлем алырга бер кайчанда соң түгел, яулык япкан апалар хәдисләр өйрәнеп килеп, башкаларны да таныштырды. Мөхәммәд пәйгамбәр әйтеп калдырган киңәш сүзләр, ягъни хәдисләр бүгенге тормышыбыз өчен дә файдалы. Үткәне барның киләчәге бар ди халык мәкале. Һәр халык, һәр кеше үзенең, гаиләсенең, халкының, дәүләтенең тарихын, гырыф-гадәтләрен белергә, өйрәнергә һәм дәвам итәргә тиеш. Хәдис сөйләмәле дип исемләнгән кичәдә районыбыз мөслимәләре Мөхәммәд пәйгамбәребезнең сүзләре, хәдисләр белән таныштылар. Әлеге кичәнең булачагын мөслимәләр берлеген җитәкләүче Зөһрә Закирова район масса күләм мәгълүмат чаралары аша алдан ук хәбәр иткәнгәме, җәмигъ мәчетенә хатын-кызларыбыз шактый тупланып килгән иде. Дини чараларны оештыручы Сумия Гарифуллина хәдис сөйләмәле кичәсен ачып җибәргәч, сүзне Дилбәр Гәрәевага бирде. Ул хәдисләр турында киң мәгълүмат әзерләгән. Хәдисне кемдер әйтә, ул сахабалар, табигатьләр,
хадис җыючыга барып җиткәндә, менә шу чалда сәнәд дип аталды. Сезнең ишетәгез бар, шундый хадис иснәд дигәнме? Иснәд. Сәнәд иснәд ул шул әйбер. То есть рауи тапшыручы кешенең иснәде, менә шул риваят кыла. Рауи риваят. Һәм тексты хадисның аталар мәтен дип. Хадисләр Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормышы, күрсәтмәләре, кылган гамәлләре, васиятләре хакындагы риваятләрдән торган изге чыганак. 9нчы гасыр урталарына гырыф-гадәт, хукук, әхлак, гаилә һәм башка мәсьәләләргә кагылышлы 100 мең хадис барлыгы билгеле булган. Пәйгамбәребезнең хадисләре буыннардан буыннарга күчә килеп, безнең көннәргә дә килеп җитте. Бер кеше пәйгамбәребез саллаллаһу галейһи вассалам янына килеп, "Минем яхшылыгыма иң лаек кеше кем?" дип сорый. Пәйгамбәребез саллаллаһу галейһи вассалам "Әниең" дип җавап бирә. Тагын кем дип сорый теге кеше? "Әниең" дип җавап бирә. Сорауны 3 тапкыр кабатлый. Өчесендә дә бер үк җавапны ишетә. 4нче мәртәбә сораганнан соң пәйгамбәребез "Әтиең" дип җавап бирә. Әниләрнең хакы, әтиләрнең хакына караганда 3 тапкыр өстенрәк. Яулык япкан апалар кичәгә олы әзерлек белән килгәннәр. Тәрбияви яктан әһәмиятле хадисләр белән таныштырдылар, мәгънәләрен аңлаттылар. Моның өчен эзләнергә, материаллар җинарга кирәк. Аналарны олылауга багышланганнары аеруча тетрәндерде. Лаеклы ялдагы укытучы Илсөяр ханым сөйләгән хадисне тыңлагач, күпләрнең күзләре яшьләнде. 3 кешенең беркайчанда дуасы кире кагылмас. Беренчесе рәнҗетелгән кешенең бәддуасы, икенчесе ярак сәфәргә чыккан кешенең теләге һәм өченчесе әниләрнең балаларына дуасы дип әйткән. Шушы хадискә таянып мин сезгә әнкәемнең дуасы дигән бер риваят сөйләп китмәкче булам. Бер ананың бердән-бер улы ярак сәфәргә сәүдә белән чыгып киткәч, бер патшага әсир төшә. Һәм шушы хәсрәтле хәбәрне әнигә кайтарып җиткерәләр. Әни үзенең устазы хәзрәт янына йөгерә һәм минем балам әсирлеккә төшкән. Шуңарга ул сәламәт булсын, исән-сау әйләнеп кайтсын дип дуга кыла дип ялвара. Аналарның балаларына кылган дугалары минем кылган дугаларыма караганда күптән бик күпкә өстенрәк дигән хәзрәт. Бар кайт тынычлан, балам да исән-сау булып кайтыр дигән. Марсила ханым нәфисне тыю, яңа әлемнән Тәхия апа ишеңдәге ачуны басу турындагы хадисләрне бәян итте. Хәзерге медицина психология фәннәре кеше организмына зыянын исбатлаган тискәре гамәлләр пәйгамбәребез тарафыннан 1000 еллар элек бик күптән тыелган икән бит. Ашылаган чагында кешенең каны кыза башлый, күзләре ямсызлана, буен тамырлары бүтә, куллары калтырый, йөрәге кага башлый, бүтән кеше җиңү өчен кычкырына башлый. Мөхәммәд пәйгамбәр әйткән, кычкырып җиңгән кеше җиңүче түгел, ашуын саклап калган кеше җиңүче дип әйтә. Актаныш радиосы җитәкчесе Әлфия Мөхәммәтова, Кыргызстаннан кайткан Мумина ханым, Ширүдән Рәмилә апа, Актаныштан Фәнҗия, Гөлсинә апалар укыган хадисләрдән дә файдалы киңәшләр, мәгълүматлар ишетте мөслимәләр. Кичәне алып баручы Сумия ханым тәнәфес ясап, ялда иттереп алды. Кагаздан ясалган кар йомгагын эләктерүче хадисләр турындагы белемен сынады. Очрашуны район мөслимәләр берлеге җитәкчесе Зөһрә Закирова йомгаклады. Бик күптән кичә үткәрелде, бик күп гыйлем алгансыздар, бик күп үзегезгә белмәгән әйберләрегез ишеткәнсездер. Шушы кичәләргә катнашу инде бик күркәм гадәт, шулай бит инде. Шуңа күрә күп булып, матур булып, йөрергә ясын шушы кичәләребезгә. Бу инде теге ниндидер галочкалар куер өчен генә үткәрелгән кичәләр түгел, булар инде кемгәдер гыйлем бирү өчен, күпмедер әскелә булса да үзебезне җыеп гыйлем алу өчен үткәрелә торган кичәләр. Мәхрәмә Галләмова матур тавышы белән Коръән укыды. Хадис сөйләүчеләргә күчтәнәчләр дә әзерләнгән иде. Кичәдә катнашучылар үзара аңлашулы, җылы тәэсирләр белән таралды. Ләйсән Газизова, Актаныш телевидениесының хәбәрләр тапшыруына.
Шаңғы сезоны башланырга да өлгермәде, инде шаңгычыларыбыз республика күләм ярыштан җиңү белән кайттылар. 16-17 декабрь көннәрендә Бөгелмә шәһәрендә Татарстан Республикасы беренчелегенә узган ярышта Актаныш шаңгычылары беренче урынны яулады. Ярыш тәэсирләрен алар безнең иҗат төркеменә дә сөйләде. Шаңғы спортын үз итүчеләр арасында уздырылучы һәр төрле ярышларда районыбыз шаңгычылары сынатмый. Бик зур тырышлык һәм осталык таләп итә торган республика күләм бәйгеләрдә дә алдынгылыкны били алар. Узган атнада Бөгелмә шәһәрендә уздырылганнан да алар зур җиңү белән кайтты. Бу безнең СССРның мастер спорты международный классы Бакиев, Рузалим Бакиев исеменә бу ярыш һәр елны үтә инде, күп еллар инде, бу хәзер 12 ел үтә. Бу икенче тапкыр бу ярышларда чемпион булабыз. Галимҗан Мансуров җитәкчелегендәге 8 кешелек командадан торган спортчыларыбыз 3 көн дәвамында башка шәһәр һәм район шаңгычлары белән ярышты. Билгеләнгән аралыкны җилдә җитез узулары белән команда җиңүенә үзләреннән зур өлеш кертте. Быелгы сезонда без беренче ярышыбызга барып кайттык. Ул Бөгелмә шәһәрендә узды. Бу ярышта инде без зур уңышларга ирештек. Командабыз безнең беренче урынга лаек булды. Үзебез классика ярышында мин 3-нче булдым. Икенче көнне свободный стильдан, коньяктан гонка приседания буенча беренче урынга лаек булдым. Әлегә бу беренче ярыш. Алдагы ярышларда зур уңышларга ирешәбез дип уйлап калабыз. Классик алым һәм үзең теләгән төрдә уздырылган ярышларда шаңгычыларыбыз сынатмый. Камил Мөхтәзировның классик алымда 3-нче, икенчесендә 1-нче урынны алуы, Илнар Фәрдиевның классик алымда 3-нче урынга ия булуы команданың алдынгылыкка ирешүенә китергән. Башкаларның да призлы урынга якын уңай күрсәткечләре нәтиҗәсе дә ул. Без шашка алданыклы әзерлекләр барган идек. Анда бик каты әзерләнеп барган идек. Һәм инде тырышыбыз бушка китмәде. Команда җиңү өчен һәркайсыбыз да үз өлешен кертте һәм зур җиңүгә ирештек. Әлеге ярышка районыбыз шаңгычлары ныклы әзерлек күргән. 1 декабрьдән 14-нә кадәр алар районыбызда сборда шөгыльләнгән. Елга 2 тапкыр уздырылучы әлеге тренировкаларның әһәмияте әлбәттә бәхәссез. Моны районыбыз спортчылары инде тәгаен белә. Бу ярыш алдыннан мин Алтайский горга барып кайттым, Семинский перевалда яттык бер ай. Ноябрьнең 2-сендә киткәнек, 27-сенә хәтле яттык. Аннары Сыктывкарда ярышта булдык инде. Анда мин катнашмам, сбор гына булды. Бу ярыш икенче көнне шабуы авыррак булды инде. Әле объемнан соң әле ялтып булмады. Без инде бу әзерлек өлкәсендә менә Фирозга рәхмәт, хакимияткә рәхмәт, зур рәхмәт әйтәсем килә минем. Безнең Лашында 2 атналык бу беренче кар тренировочный сбор дип атала инде. Шушы беренче кар сборына без менә шушы 16 балай безнең монда инде менә шу Спартакия безнең әле 2015 январында иң зур ярышыбыз Спартакиада балаларның финалы булачак, Спартакия ярышлары шаңгы спорты буенча. Шушы команда һәм аннан инде менә шушы Бөгелмәгә барган балалар, алардан да кичерәк балаларны җыеп без беренче кар сборын үткәрдек. Ул бик нык безгә конечно файда бирде инде. Лашында алар яшәделәр, шунда ашап торып, монда килеп без тренировкаларын 2 тренировка бер көнгә үткәреп, менә шулай итеп матур гына безнең әзерлек булды инде. Берсе артын берсе алыштырган ярышлар кыш дәвамында булачак. Шушы атнада зурлар командасы да республика күләм ярышларда үзләренең осталыкларын сынарга әзерләнә. Актаныш шаңгычлары елдан-ел шундай зур уңышларга ирешеп киләләр. Менә әле яңа гына безнең кичкенәләр командасы Бөгелмә шәһәреннән беренче урын алып кайтты. Мондай уңышлар аларга үзләренең тырышлыгы һәм инде тренерларның хезмәте монда шушыңа өлеше кергән. Әле сезон башланды гына, шуңа күрә әле алда ярышлар күп. Кичкенәләрнең үзләренең ярышлары, минем дә үземнең иртәгә ярышка китәм. Бу Татарстан чемпионаты гонка сильнейших дип атала торган 2 көн дәвамында үтә торган ярыш. Шаңгы спорты ул чынлыкта да авыр төр.
авыр спорт түрі. Бір қабат шаңғыға басқан кіші, бір тапқыр енді шаңғыны шуып қарап, аның рәхәтін тойған кіші, кері қабат барыбір яңадан барыбір шаңғыға басашақ. Ол көп қызмет тәләп ете тұрған спорт түрі. Һәм шуайда шаңғы ол матур спорт түрі. Һәм сәләмәт яшәү рәвешенең негезе булып тора. Спорт өлкәсендә спортчыларыбыз тарафыннан яуланган үрләр сөендерә. Алда көткән ярышларда да сынатмаска, зур җиңүләргә ирешергә язсын шаңгычыларыбызга. Регина Салахова, Урал Дәүлетияров, Актаныш телевидениесе. Погуляй со мной, пожалуйста. Когда я был в твоем возрасте, я был самостоятельным. Иди сам погуляй. Любовь и внимание не должны ослабевать ни на минуту. Мы случайно с ним познакомились, влюбились. Я была очень счастлива. Потом узнала, что он употребляет. Однажды он и мне предложил попробовать. Но я подумала, от одного раза ничего не будет. Потом не могла жить без героина. Я узнала, что у меня ВИЧ, когда делала аборт. Мне тогда 20 лет всего было. Самое начало молодой жизни. Кешеләр төрле була. Һәркем үзен ишеттерергә, Бер төрле мөмкинлекләргә ия булырга, уңышка ирешергә, яратырга һәм яратылырга. киртәләрсез яшәргә тели. Татарстан Республикасының дәвамлы вакытка ия булган уңайлы мөхит максатчан программасы һәркемгә мөһим. Охотишься на лягушек в собственном подвале. Лифт со скрипом ходит только до 2-го этажа. А через крышу дома весело пугать голубей. Региональная система капитального ремонта. Она позволяет починить крышу, установить новейшую вентиляционную систему, утеплить фасад, укрепить фундамент, установить общедомовые приборы учета и отладить всю инженерную систему электро-тепло-газоводоснабжения. Региональная система капитального ремонта. Достойное жилье, надежный капитал. Жизнь похожа на ожидание вечного праздника. Мы думаем, что лучшее еще впереди. Но порой мы ведем себя беспечно, не задумываясь, что всего один проступок может изменить все. Наркотики я никогда не пробовал, но как-то на Новый год друзья предложили, и я согласился. О своем ВИЧ-положительном статусе я узнал через полгода. Что я знал до этого о ВИЧ? То же, что и все. Практически ничего. Ни генә әйтсәң дә, тормышыбыз җайлана, киләнә. Хәзер шәһәргә дә бара, театрларга да йөри алабыз, бүләкләр дә сатып ала, оныкларыбызның хәлләрен дә белеш алабыз. Республика озак вакытка исәпләнгән уңайлы мөхит программасы. Твой старый дом требует капитального ремонта. А в новом много проблем. Решение есть. Региональные системы капитального ремонта. Ежемесячно откладывая небольшие деньги региональному оператору, ты получаешь отремонтированный дом, уютный двор, чистый подвал с современным энергоэффективным оборудованием. Сегодня за общий счет отремонтируют твой дом, завтра соседский. В результате выиграют все. Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. Товарищ, пользуясь газовыми приборами, правила безопасности соблюдай, тягу проверяй, нормальную работу приборов обеспечивай, включенными без присмотра не оставляй, доступ специалистов к проверке приборов давай, себе и близким жизнь сохраняй. Хөрмәтле тамашачылар, шуның белән Актаныш телевидениесе үзенең эшчәнлеген төгәлли. Мин тапшыруның алып баручысы Ләйсән Газизова сезнең белән бүгенгә саубуллашам. Иртәгә җомга кичендә очрашуларга кадәр хушыгыз, кичләрегез хәерле үтсен.